Шулай ук Түбән Кама шәһәрендә дә волонтерлар өлкәннәр һәм инвалидларга азык-төлек тутырылган төргәкләр өләштеләр. Гөлия Нигъмәтуллина дәвам итә. Бу продуктларны городта яшәүче кешеләр тоже безгә помогает собирать, да, и өләшәбез. Безгә тоже килдек. Тамара Романова кунакларны сөенеп каршы ала. Түбән Каманың күзләрен ачар күрә. Бүген волонтерлар аны күчтәнәч белән сөендерә. Бит, килдегез, рәхмәт, бирдегез, күчтәнәч, рәхмәт. Төргәктә бер атнага җитәрлек азык-төлек бүген барлыгы 18 пакет өләшенә. Хәйрия ярдәменә күп балалы гаиләләр, ялгыз пенсионерлар, физик мөмкинлекләре чикле кешеләр ия була. Майдан бирле бер 800 почти наборлар тараттык. Неге да бердик, совет ветераннарга да бердик, партия пенсионеровка да бердик, общество слепых бердик, мусульманнарга бердик, христианнарга бердик. Бүген тагы таратабыз. Азык-төлекләрне адреслар буенча волонтерлар өләшә, ярдәм акциясе әле дәвам итә. Үз өлешегезне сез дә кертә аласыз. Хәйрия тартмалары сәүдә үзәкләрендә урнаштырылган. Гөлия Нигъмәтуллина, Фәхри Исламов, Яңалыклар.